Дуслык, дружба, туслык газеталарына язылу планы үтәлгән, республика басмаларына исә планлаштырылганның 75% кадәргедә. Бусы үткән чорга бүген караласы иң мөһим мәсьәлә йомгаклау аттестациясе нәтиҗәләре турында. Аның буенча муниципаль рейтинг ясалган Нурлатның 258 чыгарылыш сыйныфы укучысы бердәм дәүләт имтиханы тапшырган, уртача балл республика күрсәткеченнән югары. Это русский язык, математика, база, информатика, история, физика, химия, обществознание и английский язык. Высокий результат по единому республиканскому экзамену по татарскому языку 79,5 балла. Выше республиканского показателя по предметам истории, обществознания и математика профиль. А база. В итоге увеличился средний балл по выбранным предметам на 5 баллов. С 54,7 до 59,6, что является существенным результатом. Шәһәрнең икенче мәктәбе укучысы Наилә Гайнетдинова 100 балл җыйган, бердән-бер Нурлатлы. 80ләп укучының баллы 76дан артык. Рейтинг башында Нурлат гимназиясе, Фома һәм Белорозере мәктәпләре, Чулпан һәм шәһәрнең 8нче мәктәпләре иң түбән нәтиҗәлеләр. Нурлатта быел БДИ һич нинди закон бозуларсыз ачык узган. В течение всего экзамена уполномоченным было организовано дежурство, то есть они не находились в штабе, а постоянно ходили по пункту приема экзамена. Под пристальным вниманием были медицинские кабинеты и туалеты. Таким образом, попытки помочь ученикам сводились к минимуму. В связи с этим мы можем констатировать, что результаты экзаменов предельно объективны. Такую положительную динамику, конечно, радует. Значит, мы не зря и такие средства тратим, и инфраструктуру укрепляем, мы, по сути дела, получаем то, что нам необходимо. Основная задача – это качество получаемого образования наших детей. На выходе должна быть вот такая динамика. Терлекләргә янаган йогышлы нодуляр дерматитны ничек булдырмаска, эшлекле дүшәмбедә шул хакта да җентекле сөйләшү булды. Давайте по режиму войдем уже, не дожидаясь сигнала. Пускай нам будет это сложно, но требуйте. Нурлат районында яшь армиячеләр хәрәкәтен һәм яшьләр арасында хәрби-патриотик эшне популярлаштыру, Россия Федерациясе хәрби көчләренә контракт буенча хезмәткә алу киңәшмәдә әлеге мәсьәләләрдә бөтен җитдилеге белән каралды. Дүшәмбедән Нурлат районында гражданнар җыеннары башланды. Авылларда һәм шәһәрдә яшәүче халыкның хакимият белән элемтәсен ныгыту, проблемаларны эштән өйрәнү һәм шулардан чыгып хәл иткеч чаралар күрү җыеннарның төп максаты шул.